Илмир, менә тутырып кара әле Фәридәгә. Синең каршыңда дөньядагы иң матур кәләш басып тора. Хыяллар тормышка ашты. Әле кайчан гына исеңә төшер, Фәридә белән шулдан бері җырлардан йөргәннәрдә, очрашып йөргән вакытларда хыялланып сөйләшеп утыргансыздыр. Әй Фәридә, җитәр бер көн синең белән Күкмараның иң матур намус рестораннарында зур итеп гөрләтеп туйлар үткәрербез. Бәйрәмебезне алып барырга Ирек Фатиховны чакырырбыз дип. Шунаты, сорый белеп сорасаң, хыяллар тормышка аша шул. Һәм әлеге көн килеп җитте. Менә синең каршында иң матур кәләш бүген. Һәм әйтәле Илмир, Фәридәне менә хәзер матур итеп фотографияга төшер әле, күңелең белән. Күңелең белән фотографияга төшер дә, башында яса шундый бер папка. Һәм әлеге папкага исем язып куй. Бәхетле мизгелләр дип. Һәм Фәридәнең әлеге фотографиясын шул папкага урнаштыр. Һәм бел, тормышта төрле ситуациялар була. Әби бабалар әйтмешти, тормыш ул ак юлдан гына бармый, кайбер вакыт савыт сабада ватылып ала шулай бит, бер-береңне аңлап та битермисең кайбер вакыт. Һәм әбиләр дә әйтә бит, тормышта бер-береңне кайбер вакыт шумыш белән бәреп үтерәсе килгән вакытлар була. Ләкин шумыш жалко дип. Һәм исеңдә калдыр, хатын-кыз тормышта ике вакытта гына скандал ясарга мөҗит. Беренчесе кирәк булганда, икенчесе кирәк булмаганда. Һәм андый шундый бер-береңне аңламаган ситуация була икән, Илмир. Бел, синең башыңда бар бәхетле мизгелләр дигән папка. Шушы папкадан Фәридәнең әлеге матур фотографиясын өстерәп чыгарды. Шул фотографияга карады. Үзеңә ишеңнән генә әйт. Я Раббым, аның бит шушындый вакытларда бар иде дип. И Фәридә, син дә аны нәкъ шундый матур килеш фотографияга төшереп үзен саклап куй, яме? Һәм һәр вакыт нинди генә ситуация булмасын, бер-берегезгә бәхет, мәхәббәт бүләк иткән әлеге көнне матур итеп искә алыгыз.